Xeyirli kеш, hürmetli televizor qarawçılar, bu minutlarda biz Jırlı Bulak tapşırıvan başlap jiberabız. Hem men qoluma birinchi qıtlav xatın alam. Boylar sabasında gümber itüşe Zinnurov Ravil Galinur ulana 65 yaş. Jiznəbizni yubileyi bilen qıtlayız deb başlana әлеге təbriklav xatı. 65'in kilip işik qaqqaş, yıllar ötə deyip uftanma. Көңлеңдә қалсын яш чуагы, гомер үтә диеп сүрелмә. Кытлы булсын синең юбилеяң, шатлык белән үтсен һәр көнең. Кырышныкы булсын тазалыгың, кояшныкы булсын гомерең, кадерле жизней. Сине чын күңелдән юбилеяң белән кытлыйбыз. Сәламәтлегең нык, гомерең озын, бәхетең мул булсын. Һәр бер туган көнгә сөенеп, гомереңне муллыкта, тигезлектә, күңел тынычлыгы белән яшәргә язсын. Киң күңелле, шәфкатле, ачык йөзле, ярдәмчел, кешелекле булганың өчен без сине бик тә хөрмәт итәбез. Алдагы гомер елларыңны да шатланып үтәргә язсын. Бергә матур итеп, тормышның кадерен белеп, аралашып, дуслыкта яшәргә язсын безгә. Фаягыл апа белән 40 ел янган гаилә учагын сүндермичә, гомер күзләрегезне дә бергә каршылап, тигезлектә үтегез. Кадерле жизней. Ниләр телик синең юбилейга, гомергә бер килгән бәйрәм. Синең кебек жизнейгә бер теләк тә булмас әрәм. Һаман шулай йөзгә чаклы яшь килеш кал, бирешмә. Вакыт якка күңелең төшеп, дөрес юлдан читкә китмә. Гомер буе сине жизней сәламәтлек барсын озатып, башкалар да сиңа карап торса иде, шаклар катып. Ходай сине үзе биргән бәхетеннән айырмасын. Бу дөньяның мәшәкате канатыңны кайырмасын. Без дә синең көчлелеккә чын күңелдән хайран калабыз. Тормыш дигән дәрья буйлап, туганнарча бергә барабыз. Һәр вакыт бүгенгедәй дус, тату, матур итеп яшик. Туганлык җепләрен өзмичә, араларны якынайтып, бер-беребезнең хәлләрен белешеп, озын-озак гомер кешергә насыйп булсын. Һәр вакыт сәламәт, киң күңелле, мәрхәмәтле булып кал. Зур хөрмәт белән Рафик белән Мөслимә, Рамил белән Гөлшат, Раил белән Ләйсән, кечкенә сеңелләрең Ясминә, Язгөл, кечкенә энең Раяз диелгән. Әлеге кытлау сүзләренә Саба тулкыннары телерадио компаниясының иҗат төркеме дә чын күңелдән кушыла. Ey гомерем, нишләвең бу? Ялтар җәйләр, күзләр, кышлар, мизгелләр кебек кенә. Узалар да китәләр шул, ияреп бер-берсенә. Әлегенә кергән идек, шау чәчәкле язларга. Шул чәчәкләр кайрада, әйләнделәр алмага. Әлегенә кергән идек, шау чәчәкле язларга. Шул чәчәкләр кайрада, әйләнделәр алмага. Өлгөрдүләр алмаларым, коюла салкын җиргә. Тотып каласылар килә, иртәрәк дия. Әлегенә кергән идек, шау чәчәкле язларга. Шул чәчәкләр кайрада, әйләнделәр алмага. Әлегенә кергән идек, шау чәчәкле язларга. Шул чәчәкләр кайрада, әйләнделәр алмага. Alfred Yanşevetov Alşayski, Татарстанның ат кызыгын артисты. Яшь егетебез, талантлы якташыбыз Илфат Шайхов, Марат Шайхетдинов, Арсен Каримов. Тәгәрәшкән алмаларга күбәләктәй кар ява. Әй гомерем, нишләвең бу? Ашыгасың пайларга. Әлегенә кергән идек, шау
Şol şeşekli yazlarga şul şeşekler koyar arada Eylendiler almağa Eligine kirgen idim Şol şeşekli yazlarga şul şeşekler koyar arada Eylendiler almağa şul şeşekler koyar arada Eylendiler almağa Hürmetli televizor qarawçılar, biz tapşırığımızны alğa taба davam etip, Şiratdагы Кытлау хатын укуга көчәбез. 9 aprel günü Теләче районы Олы Теләҗе авылында яшәүче кадерле нигебез, яраткан әбиебез Шамарданова Фидания Госман кызының туган көне 60 яшьлек күркәм юбилейга. Кадерлебез, табигатьнең кардан арчылган мәлендә дөньяга килеп, син әти-әниеңне, барлык туганнарыңны сөендергәнсең. Гаиләдә төп ярдәмче, сеңлегә һәм энеләреңә яраткан апа булып, балачак, үсмер вакытлар сизенмидә үтеп киткән. 1978 елда мәктәпне тәмамлагач, Саба ПМКсына эшкә киткәнсең. Анда 6 ел эшләгәннән соң, яшьлегеңнең гүзәл бер чорында әтиебез Мөхәммәдхан белән тормыш корып, бер кыз белән бер малайга гомер биргәнсез. Син инде кире Сабага китмичә, 20 елдан артык колхозда сыер саучы булып эшләгәнсең. Елда 365 көн булса, шуның бер генә көнендә эшкә төшмичә калмаска тырыша идек. Аякка баса алмыйча авыртып ятканда гына эштән калдык без дип, бүгендә еш телгә аласың. Хезмәт дәврендә алдынгылар рәтеннән төшмәвеңдә, үз эшеңне яратып башкаруың хакында сөйли. Эштән кайткач, мал туарын, тавык чебешне карарга, ашарга да әзерләргә кирәк. Тормыш авырлыкларыннан зарланмыйча, балаларыгызның тамагы тук, өсләре бөтен булсын дип, алны-ялны белмәй эшләгәнсез. Әни, бүгендә син туганнарыңа, күршеләреңә һәрвакыт ярдәм итеп яшисең. Бәрәңге алу, каз өмәләре синнән башка узмый. Туган җанлы, кешелекле булганга синең барысы да хөрмәт итә. Туган көнең котлы булсын, әни. Юбилейың усын күңелле. Балаларың бүген сине котлый. Шушы инде бәхет түгелме? Безнең өчен күпме тырыштың син. Уйландың син гомер юлыңда. Онытмабыз, әни. Төпле сүзең безгә рәхәт тик син барында. Сәламәтлек, шатлык, бәхет белән терәк булып безнең иңнәргә, пар канатлар булып әти белән талмый ятла гомер үренә. Әлеге йортка килен булып төшүемә дә инде 7 елдан артык вакыт үткән. Рәхмәт, әни. Мине беренче көннән үк үз кызыгыз кебек кабул итүегез өчен. Аллаһыма мең шөкер, бүген барысында бергә киңәшләшеп, уртага салып сөйләшеп башкарабыз. Минем әти-әниемә дә кода-кодагый дип үлеп торасың. Берәр әйбер пешерсәк тә кодагыйларга төшерепмен, кодагыйга эшләрен эшләшепмен дип гел әйтеп киләсең. Кыз бала өчен аннан да зур бәхет була алмыйдыр. Монысы өчен аерым рәхмәт сиңа, әни. Минем туганнарымны да якын итеп, һәр кайсына күчтәнәш әзерлисең. Улларыбызны да бар җан җылысын, йөрәгеңнең яктысын биреп тәрбияләшүең өчен дә зур рәхмәт. Чыгып китсәк, өебезгә йозак эләсе юк. Кайтып керсәк, чәй кайнаган, балалар каравылы. Син пешергән бәрәңге душмагын, май кабартмаларын бик яратып ашыйбыз. Безгә хәер-дога теләп, өебезнең нуры булып, киләчәктә дә шулай дус, тату булып яшәргә язсын. Юбилейың ишек какты килеп, каршы алыйк. Әйдә, түргә уссын, бәхет булып килсен киләчәкләр, алларыңа гомер юлы сузсын. Сәламәтлек тели сиңа күңел, уңыш тели эшләреңдә. Хөрмәтебез тыеп яшә, әни, матур булсын күрер төшләреңдә. Шатлыкларга туйынып яшә, әни, яңа таңың тусын кояш тулып. Яшә тагы сөенеп һәм сөелеп, без яраткан әни, әби булып.
Qadrli әниебез, сине шын күңелдән шушы бәйрәмең белән тәбрик итәбез. Тормышыбызның яме булып, шатлык сөенечләрне бергә уртаклашып, алдагы көннәреңдә дә Ходай сине сәламәтлектән аермыйча, без балаларыңның кадер-хөрмәтен тыеп, оныкларыңа яраткан әби булып, озын-озак гомер кичерергә язсын. Көннәреңдә гел шатлык һәм куанычлар бизәсен, йортыбызның ишеген кайгы җиле какмасын. Әтиебез белән пар канатлы булып, тигезлектә, матур тыныч, мул тормышта яшәүләр насыйп булсын. Иң изге теләкләр белән сине яратып, кызың Альбина, улың Марат, киленең Алинә, оныкларың Сәид, Бәхтияр, бу теләкләргә тормыш иптәшең Мөхәммәтхан, кыдаң Искәндәр, кыдагыең Миңниса һәм барлык туганнарың да кушыла диелә. Әлбәттә, без дә сезне ихлас йөрәктән тәбрик итәбез. Сау, сәламәт һәм озын гомерле булыгыз. Uzada күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарың, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Туганнарың янында яшә шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы сокландыра барыбызны, синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Кешелекле уңган булган бик кадерле, син безгә парлы җырлы гомерләрдә, җитче әнием син йөзгә, юбилеем менә бүген, узган күпме гомерләр, узада күпме гомерләр, югалмаган кадерләр. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз.
Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең бүгенге көнгә булган тапшыруларыбыз шуның белән ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр дип без сезнең белән саубуллашабыз. Тормышны яратып, авырмыйча, сау-сәламәт булып яшәгез.